бітті. Менә хәзер моторрак булсын өчен инде үз фетрына сул ягын уң якка әйләндерәбез. Менә шушындый ишлек килеп чыкты. Һәм шундый ук размерда шулай ук куеп калфакның тышлыгын кисәбез. Манасын киңрәк итеп алабыз, тегү өлешендә калдырабыз бит инде. Тукыманы калфакның тышлыгын хәзер инде тагын шулай ук берләштереп тегәбез. Тышлыгы, тышкы тукмасы әзер һәм уң ягына әйләндереп, фетр белән берләштерәбез, фетрның өстенә кидерәбез. Менә шушындый калфак килеп чыкты. Урынына утыртып, фетрның өстенә әйбәт итеп тукманы куеп, булавкалар белән эләктереп чыктык менә. Хәзер инде ишлек куябыз. Хәзер инде менә калфакның ишлеген эшлибез. Ире генә адымнар белән тегеп чыгам мин, ишлеген әзерлим. Ишлеге әзер, ишлекне хәзер калфакның ишенә куябыз. Ишлек куелды. Менә яңадан тагын энәләр белән эләктереп чыгабыз да. Оннан соң инде ишлекне калфакка тегеп куябыз. Ишлекне куйдык. Һәм инде калфакны бизәр вакыт җитте. Мин инде алдан әйткән идем, аппликация белән бизибез калфакны. Менә шулай куябыз бит. Әйме, Варя ханым. Менә шулай итеп бизибез. Аппликацияны менә куйдык. Һәм инде менә шушындый сәйләннәр белән бизәп чыгарга була. Кемнең нәрсәгә фантазиясе ничек итеп тели, шулай бизей. Калфагыбыз әзер. Хөрмәтле онлайн тамашачылар, киләсе очрашканга тиклем сезнең белән хушлашабыз һәм сезне изү әзерли торган мастер-класста көтеп калабыз.